Allah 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 Allah. Шымырт. Мына тагын бер хатирәгә алып килде инде мине бу шымырт. Моның тәмлелеге безнең бакчада шымырт агачлары бик күп иде. Һәм без һәр елны шушы шымыртны менә ул әйтеп берәнтекле баштан шулай итеп сабак белән җинисең, аннан соң утырып бөтен гаилә белән аны сабагыннан аерып берәр чиләк җыя торган ик шымырт. Шушы 1-2 чиләкне алып менеп сата торган ик Арча базарында. Стаканы 5 тиен, стаканы 10 тиен. Һәм без үзебезгә уку әсбаплары алырга, дәфтәрләр алырга, кай вакытта инде ниндер күлмәк күнчек алырга да акча эшли торган. Бу безнең балачак бизнесыбыз иде. Хәзер инде андый шымырт агачлары бездә бик сирәк. Ул шымырт агачларының иске, менә бу шымырт, бу бик бәләкәй, ул вакытта әлбәттә югы. Ул менә моның кадәр кичкенә куагы, хәзер менә карагыз, тәмле шымыртлы булып тора. Менә авыз итеп карагыз.